тамашашылар, кайнар сәламнәремне юлы мин Сәритов кына тапшыруының авторы һәм барышасы Роза Хәйруллина. Бәйрәмчә матур, ялкынлы, күтәренке кәйфләремне сезгә һәммәгезгә өләшәм, чөнки без бүген традицион рәвештә үзебезнең яраткан Туган тел телеканалының иң көчле тамашасы Туган тел премиясына җыелыштык. 9нчы тапкыр без сезгә яраткан тамашачыларыбызга бу масштаблы концертыбызны бүләк итәбез. Шуңа күрә минем репортажда бүген аеруча кызу булачак, ялкынлы булачак. Әйдәгез, килегез якынрак, чакырып калам һәммәгезне. Хөрмәтле дуслар, беләм сизеп торам, сез репетиция мизгелләрен аеруча зур кызыксыну белән яратып карыйсыз. Миңа да шул тиклем инде кызыклы. Ничә ел дәврендә шул артистларымның үзләренең чыгышларына җитди җаваплы итеп әзерләнүләре. Ә бүгенгесе көндә ТТ премия проектына шул хәтле эксклюзив безнең номерлар әзерләнгән. Без инде күпләрегез белгән, таныган, яраткан Ихлас төркемен бүген берләштерәбез бу сәхнәдә. Көтелмәгән дуэтлар, алып баручылар. Гомумән режиссеры бүген бик үзенчәлекле булачак. Ә безнең бүгенге тамашаны режиссеры ул инде үзебезнең яраткан Айгөл без Башкортстан Республикасының атказанган артисты Айгөл Габдуллина. Сәхнә бүген мәш килә дусларым. Монда кемнәр генә юк. Бер сәхнәдә репетиция мезгилендә бер вакытта менә. Хәлләрегез яхшымы? Хәлләр әйбәт, гөлләр кебек. Репетиция ясайбыз. Biz инде бүген Ихлас төркеме Әнвәр, Марат, Гүзәл, biz элекке җырны яңарттык. Бүген әйме. Шуңа теге минемчә бик матур килеп чыга. Шуңа күрә репетировать итеп карадык инде үзебезчә. Яхшы чыгамы, юкмы? Килеп чыгачак, без сезгә ышанабыз. Менә. Шулай булачак. Көтегез, вот так будет. Әле менә Алмаз һәм Айдар Юнусовлары Тальянда баянда үзләрен көйләрен кабатылар. Безнең Рамазановлар яраткан шулай көтеп торалар үзләренең репетиция мизгелләре. Шәп артистлар җыелган, яхшы артистлар, сифатлы. Барысы сифатлы булачак. Гомум Шунда яхшы ведущий менә Роза Хәйруллина. Рәхмәт Марат, рәхмәт сезгә. Уңышлар. Бәйрәм белән дусларым дип әйтәсем килә дусларым. Чөнки чынлап та һәр ел сайын традицион рәвештә безнең Туган тел милли премия тамашасы яңа ел алдыннан була. Бу шул хәтле күңелдә үзенчәлекле хисләр уята торган мизгел дусларым. Шуңа күрә бәйрәм белән шатлыклы матур хисләр генә телим һәммәгезгә карагызга. Элвин Грей үзе килеп җиткән мимәләскә шатлык теләгәндә. Әнвәр Нургалиев, Элвин Грей бер сәхнәдә. Һәм инде аларның продюсерлары. Монда синьора Бибири, карагызлар дусларым, карагызлар. Хөрмәтле дуслар, бүген инде безнең шулай ук сәхнә бизәлешендә үзе матур, үзе шул ук вакытта котлаулы гына, әйме? Ничек төшеп булдымы? Менеп булдымы? Шундый рәхәт туфлисыз. Мин гел менә шул туфлисыз җырлап йөрим. Быел шундый аягынчылар, быел бик масштабный итеп әзерләнгәннәр милли премияга. Бу искитмәле. Карагыз, монда ничә 30 этажлы квартира шикелле, шикелле, дом шикелле монда. Монда масштаб, монда карагыз, утлар, монда бик күп материал чыгымнар кулланылган һәм бу бүтән тамашачылар өчен, бу артистлар өчен дип әзерләнгән. Һәм шушы сезнең әзерләнүне, шушы команданың әзерләнүен аклап, бездә километрларны үтеп, бораннарга карамастан менә килдек тә матур. Чы булып башлап җибәрәбез Алла берсе. Әнә кара. Дулкынланмагыз. Әлбәттә инде шундый солянка җыелма концертларны башлап җибәрү ул зур җаваплылык. Мин аңлыйм сезне. Алай башлаганы булмаса да, әмма дә ләкин без сезгә уңышлар эшләсен генә. Рәхмәт Роза. Уңышлар бүген действительно кирәк әйбер. Барыбызга да. Ярый. Аллаһка тапшырдык. Без сезгә уңышлар телибез. Менә шулай дуслар, кабатлылар артистларыбыз һәрбер адымнарын кабатлап карыйлар, репетицияларын, һәрбер җырларын, музыкантлар да шулай барсы да тырыша. Бүген менә Искәндәр Насибуллин сезгә шулай ук сәлам әйтәйме? Барыгызга сәлам. Туган тел телеканалын караучы дусларыбызга.
Сүртіп кенә әйтәм, мин аны әйтергә әйткәнем, ул безнең Башкортстан егете, ул Миякә егете, ул шундый талантлы җырчы дип индәйме. Әле ул миңа әйтә, минем бүген туган көн белән котлады. Искәндәр, туган көнең белән котлыйбыз. Сине чынлап та мин аны үзем дә шәхсән хөрмәт итәм. Хезмәттәш буларак без аның белән тантаналар, бәйрәмнәр уздырабыз. Искәндәр, тәнеңә сәламәтлек, күңелеңә һәрвакыт матур хисләр яшәргә өмет телим, гаиләңә иминлек, һәрвакыт яшним дип энергияң, көчең ташып торып сиңа һәрвакыт максатларыңа ирешергә насыйп булсын. Туган көнең белән. Рәхмәт. Шын көңелдән безнең Искәндәрне туган көне белән котлыйбыз! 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 Ура! Хөрмәтле тамашачылар, Туган тел милли премия тамашасы башланып китте. Изге сәгатьтә хәерле ниятте оештыручыларга, башкаручыларга, артистларыбызга барысына да уңышлар теләп калабыз. Һәм иң мөһиме, тамашачылар, сезгә рухи азык бүләк итә торган концертыбыз һәм минем тапшырым шулай ук сезнең күңелләрегезгә үтеп керерлек, матур, нурлы, җылы булсын дигән изге теләктә. Мин Роза Хәйруллина, сезнең белән дусларым. Хөрмәтле тамашачылар, Туган тел милли премия тантанасы шундый яхшы энергетикалы җырчылардан башланып китә. Әлхәмдүлилләh, шөкер, сез үзегез күрәсез. Алар кабатланмас, үзләре нурлы, үзләре шигырьле, үзләре искиткеч матурлар. Мирзаяновлар, Зөлфирә һәм Алмаз, котлыйбыз сезне. Бик зур рәхмәт. Чын күңелдән. Безнең белән башлап җибәрүегез өчен аерым зур рәхмәт, чөнки инде менә хәзер безнең Аллаһка шөкер 3 көн гөрләп Уфада концертларыбыз узды. Инде бүген Туган тел премиясында җырлыйбыз да, ниһаять кайтыр юлга чыгабыз өебезгә. Шуның кадәр сагындык балаларыбызны, Өебезне, туган ягыбызны. Уфада да рәхәт, Казанда да рәхәт, кайтасы килә барыбер дә. Анда кар яуган дип әйтәләр. Сез Казан карын сагындык, балаларыбызны сагындык. сагынгансыздыр инде, сезгә Алла ярдәм бирсен дип торам инде. Мин артист халкына шундый хезмәт куясыз, әйме? Гаиләне калдыра кирәк, дөньяны калдыра кирәк. Мин бер генә көнгә Казанга барып кайтам съемкага. Шул хәтлек сагынып өемне. Ә сезгә ойлар Алай түгел, безнекеннән дә бик авыр хезмәтләр бар. Дөрес бәйләнмәгән хезмәтләр бар. Менә аларны без тамаша залларыбызда куандыра алсак, шатландыра алсак, дөнья мәшәкатьләреннән, шул авыр хезмәтләреннән ял иттереп тора алсак, безнең өчен бу зур бәхет һәм безнең эшебез бик җайлы, бик рәхәт. Аллага шөкер, тамашачылар булып торганда рәхәт. Инде менә күпме әзерләнеп тамашачың булмаса, ул вакытта дөрестән дә күңелгә авыр булыр иде. Шуңа күрә бик зур рәхмәтлебез. Һәм шушы эшләребезне, хезмәтебезне күреп, менә шулай матур милли премиялар тапшырганнар өчен бик зур рәхмәт, бигрәк тә Туган тел телеканалына, җитәкчелегенә, оештыручыларга рәхмәтлебез. Бу нидер бер зур нәтиҗә ясау. Ел азагында традицион рәвештә уздырыла бит инде ул безнең Уфабызда шушы Туган тел телеканалында Туган тел милли премиясе. Чынлап та бу үз безнең эшкә дә нәтиҗә, сезнең эшкә дә бигрәк тә. Әле ничәнчесе дип сорасам, дөрес сорау булыр микән? Сезнең Иң беренче Туган тел премиясын Алмаз без өйләнешкән елны алып кайтты. Мин әле хәтерлим, Илсия апа Бадретдиновлар белән бер машинада кайттылар әле. Матуры, миңа премия биреләр дип. Милканы мәңге онытасым юк, анда әле статуэтка бәләкәйрәк, инде хәзер елдан зурая, масштаблырак була башлады бит инде. 5нче бая ошмасам. Мин исәпләп санап барганыбыз юк. Әмма дә ләкин сез аны аерым бер шкафыгызда саклыйсыз, җыяз барлык премияларыгызны. Әйтергә кирәк, сездә бит әле бу Туган тел милли премия статуэткасы гына түгел, башка премиялар да сезне шулай бик Иң безопасные, иң куркынычсызы кеше турында уйлап ясалганы ул да булса шушы Туган тел телеканалыныкы. Калганнарны хорламыйм, телеканаллар белән мал суярга була. Алай дип әйтмә инде. Әзрәк кенә куркынычлар. Алар менә калганнар ничектер төртелерсең, бәрелерсең, киселерсең шикелле тела. Менә ичмәсәң, менә үзем шикелле, бик җайлы. Төп түгәрәк дигән безнең шикелле. бик җайлы, бик рәхәт. Әмма дә ләкин Алмаз ул шул хәтлек игътибарлы, әйме? Зөфира шул хәтлек һәр нәрсәгә җентекләп карый. Гомумән бәйләнә торган үзе әйтте, мин әйтмәдем, әйе. Сиңа ничек җайлашасың елдан ел аның шундый холкына? Мин инде хәзер ияләндем бугай. Мин аңа үзем бәйләнәм. Сезнең гомумән икегез арасына кайсыгыз күбрәк сукрана торган? Алмазны мин бәйләнә дип әйтмәсем, ул бәйләнергә тиеш. Бигрәк тә менә шушы безнең иҗатыбызда. Бәлки инде кайбер кешеләр яратып та тормыйлардыр, организаторларга инде күбрәк бу сүз
теге камушек в огород дип әйтәләр әле, бәйләнә дип әйтсеннәр, ул аның эше. Ул бәйләмәсә, димәк, без бит инде ярамаган тагы дип барып җырлаган шикелле булабыз бит Концерт инде. директоры эше. Менә бер уйлап караганда, Ул безнең бөтен эшебезне алып бара торган кеше, шуңа күрә бернинди үпкәләү дә, бернинди теге сүз йөртергә дә тиеш әйбер түгел бу. Ул шундый кеше. Бик намуслы фикер йөртә торган һәм үз эшендә бик намус белән башкара торган бик җаваплы кеше ул Алмаз. Ә инде Зөфирә безнең инде шундый, менә беләсезме, көчле, матур, җанлы моң дөньясының иң гүзәл алихәсе Зөфирә Мирзаянова. Рәхмәт сезгә. Мирзаяновлар яратабыз сезне. Рәхмәт проектыбызга килгәнегез өчен. Рәхмәт, яңа еллар белән сезне. Хөрмәтле дуслар, ТТ милли премия тантанасы шаулап гөрләп башланып китте һәм инде беренчеләрдән булып дисәк тә һич агыш булмас. Безнең Изирә исемле яңа җырчы кызыбыз чыгышын ясады. Изирә, ничек хәлләр? Беренчедән хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Аллага шөкер, кәефләр яхшы һәм инде ышкынып килеп җиттек беренче милли премиямны алырга Уфа шәһәренә. Без сезне котлыйбыз. Тамашачыларга әлбәттә бик кызыклы, минем өчен үземә дә кызыклы. Изирә, кем ул? Нинди җырчы ул? Кайдан ул? Һәм нинди максат белән ул җырларга тотынды икән? Мин инде үзем һөнәрем буенча өлгән шәфкать туташы. Хәзерге көндә үк шулай ук кешеләргә изгелек эшлибез һәм инде менә 2 ел элек мин үземнең иҗат тормышымны башлап җибәрдем. Инде матур җырларымны үзем дә язам һәм инде әнием шулай ук иҗат итә миңа матур җырларны. Һәм менә бүген без инде Уфада, минем өчен бүген зур шундый шатлыклы көн. Сез Татарстан Республикасыннан, димәк. Татарстан Республикасыннан Йоршалы шәһәреннән. Татарстан Республикасы Яшалы шәһәреннән безнең Изирәбез Уфага ашкынып килеп җиттем ди. Изирә, синең өчен иҗат итү гомумән сәхнә тормышы, сәхнә дөньясы нәрсә бирә ул күңелеңә? Миңа калса инде менә сәхнәгә чыгып, тамашачыларның алкышларын күрү, аларның көлеш йөзләрен күрү һәм инде җырларыңны кайтавазы кайту, аларга җырларым ошавы миңа кабаттан илһам бирә һәм инде әлбәттә кабаттан яңа җырлар иҗат итәсе килә. Димәк, сез автор башкаручы. Хәзер бит әле дөресләргә дә тотындылар. Автор башкаручы һәм җырчы башкаручы. Сез күбесенчә автор башкаручы. Үзем сүзләрен язам җырларымның. Изирә, котлыйбыз сине. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Чәчәк гөлләмәләр, статуэтка әлбәттә һәм инде сертификат та бүләк иткәннәр сиңа. Бүләкләр бик күп, бик зур рәхмәт Туган тел каналына. Гомумән менә син бүләкләр утырга бәхетле кешесең. Менә булай бит шундый менә бөтен җирдә дагы лотереяларда уңышлы саннар белән чыга, бүләкләрдә ота ул. Син үзеңне нинди төркемгә кертергән? Шаккатан мин андый җиңүчеләргә миңа әле алай уңыш елмайганы юк иде беркайчан дагы. Шуңа күрә менә шундыйлар рәтенә керәм инде мин. Чөнки син безнең проектта Туган тел телеканалының милли премия проектында безнең барлык чакырылган артистларыбыз да отышлы бүләкләр генә оталар безнең шулай ук даими спонсорларыбыздан. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Уфа. Dünya malı kalır bu dünyada, alıp gidip bulmaz diyinde. Merhametli bulup, izgilikler kalıp, yaşi bu jirde. Хөрмәтле дуслар, Туган тел милли премиясе гөрләп дәвам итә. Марат Шайбаков, Башкортстанның атказанган артисты, шулай ук матур итеп әле чыгышын башкарды. Марат абый, мин инде менә сезнең өчен аеруча бүген шатланам. Шундый сынаулардан соң, көчле проектларыбызда, сәхнәләребездә сезне күрергә шул тиклем шатбыз. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Ничек хәлләр? Хәлләр Аллага шөкер. Мин менә шуны әйткәндә үзем ничек шатланам, мин инде күп менә узак гына булай инде мин сәхнәгә чыкмаганга. Мин инде бик күп көчле операциялар үткәргәннән соң менә чыгып, бүген менә халык теге чыгу белән кул чаба башлаганнар. Шул хәтле рәхәт, менә яңга рәхәт әйбер. Иҗат кешесенә микрофон алып сөйли башлау, я җырлый башлау, ул дава диләр. Сез моң бәки яшәсез инде. Мин уже
Әлләре бейік басқычларға мініп кеттім, әйбі. Шул хатлы рахат болды, шул хатлы матур халық, тулы заллар, оформление, сәхнәләр, уш кетмәлі. Шуңа бик шатман, рәхмәт, шундай милли премия бирдек зәймі. Мен бик шатман, ничәнче тапкыр алам мен бу премияны, Аллаға шөкер. Исән сау булгач, мынсын да алдым, шуңа күрә барыбыз да исән сау булыгыз, сезгә дә уңышлар ишегездә, безнең туган тел каналыбыз гөрләп барсын, безнең җырларыбызны иҗат итсеннәр, халыкка җиткерәсен, сезгә зур рәхмәт. Шуңа күрә бердәм булыйк, бергә булыйк. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, Марат абый, булганыгыз өчен. Менә шундый сорауны шушы урында бирми калмый мөмкин түгел, Марат абый. Менә шундый сынау булды, әйме? Бу теге ниндидер күңелсез дулкыннарга алып кирип китү түгел. Киресенчә, сез үзегезгә нинди нәтиҗәләр ясадыгыз шушы сынаулардан соң? Ничек итеп яши башларга, нәрсәне үз-үзеңдә үзгәртергә, нәрсә үстендә күбрәк эшләргә? Менә шундый уй фикерләр гомумән килдеме шушы тормышыгызның этабында? Бүлешегез әле безнең белән. Без бит инде тегесе кирәк, мынсын эшләргә кирәк, йөгерәбез, үзебезне карамыйбыз. Безнең үзебезнең организм, әйткәндә, ул бит тоже машина. Без бит машинаны сервиска кертәбез, майын алыштырабыз. Без яшь булганда бер теге кара алмыйсың, йөгерәсең, чабасың. Оказывается, ул Туза икән. Аны карарга кирәк, ухаживать итәргә кирәк, организмда да. Шуны төрле уйлар больницаларда ятканда бит башка килә. Может, мынсын дөрес эшләмәгәнмендер, может, мынсын дөрес эшләмәгәнмендер. Барыбыз да Ходай Тәгалә кулындабыз, Ходай Тәгалә ничек куша шулай буладыр инде ул. Бүгенге көндә ниндидер тәртипләр үзгәрешләр кертегез? Мәсәлән, көн дәвамында нәрсәләр эшлисез хәзер? Хәзер инде йөрүгә, җыю йөрүгә кирәк. Без бит инде машинадан чыгабыз да, утырабыз да китәбез, кайтабыз. Хәзер мен инде җыю прогулкаларда йөри башладым, күп иттереп. Минимум көненә 11,000 шаг йөрүгә кирәк. Хөрмәтле дуслар, машинада гына йөрмәгез. Иң файдалысы җыяу йөрү. Йөгерү дә түгел ул, җыяу йөрүгә көндә йөрсәгез, мен инде хәзер кичке ашны да где-то сәгать 7-дә ашыйм да, соңадан ашамаска тырышам. Менә шундай Туклануга да дөрес вакытлар. Дөрес булырга тиеш. Шушы иң прогулка, җыяу йөрү кирәк инде. Җыяу йөрү бит әле ул теге физик халәткә генә түгел, күңел халәтенә дә уңай йогынты ясый. Йөреп йөрсәк, шулай чыгасы гына килеп тора дигәндә. Шуңа күрә Баштагы фикерләрне, уйларны да үзгәртә, чистарта диләр бит саф һавада йөрү. Саф һава инде, уланы врачлар да әйтә, җыяу йөрүгә кирәк. Менә больницадан чыгу белән куштылар, көндә йөрүгә. Шуңа күрә җыяу йөрегез, дуслар. Машинадан машинага. Хәзер мин берәр җиргә барсам, специаль машинаны еракка куямын. Еракка куеп, җыяу килә башлады. Менә шулай. Ришат Тухватуллин шулай итә иде. Аның тәҗрибәсеннән ишеткәнем бар. Ул машиналар әкрен бара тора, ул җыяу бара тора. Үзенең гастрольдә йөргәндә, аның бит инде көндә легелектән керткән тәртип иде шундый. Җыяу йөрсәң, сәламәтлеккә бик файдалы. Җыр сайлау, репертуарга караш үзгәрмәдеме? Юк, үзгәрмәде. Мин әле бик машина җырлар бара әле минем. Шушы больница ятулары белән бәйле миңа менә Зифа апа җыр язып бирде. Ул әле менә өлгердеп булмай эшләп, аранжировкалар эшләргә мин аны Алла бирсә эшләп, берәр клипен төшереп, матур итеп бер йотым су дигән Көтеп калабыз, Марат абый, сезнең яңа җырларыгызны, яңа клипларыгызны, яңа сулыш белән миңа калса сез хәзер иҗатыгызны дәвам итәчәксез, тагы да гөрләтеп, тагы да матурлап, бизәп, әйбәт яңа үзегез фикерләрегез белән. Марат Шәйбәков булды Туган тел милли премия тантанасында. Котлыйбыз бәйрәм белән сезне дә, Марат абый, тамашачыларыбызны да. Уртак бәйрәмебез бүген. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, Туган тел милли премиясе дәвам итә. Ләйлә Галиева шулай үзенең бик матур хит җырларын башкарып беренче тапкыр безнең шушы статуэткабызны алды. Бүген лаеклы бүләгең белән котлыйбыз, Ләйлә. Хәерле кичләр, бәйрәм белән сине. Хәерле сәгатә, хәерле кичләр, бик зур рәхмәт Роза. Шуннан да рәхмәт тамашачыларыбызга, рәхмәт Туган тел телеканалын караучы безнең дусларыбызга. Әле былтырларны уйламагансыңдыр да, шушы сәхнәләрдә премияларга лаек булып, шушы статуэткаларны алырмын дип. Менә бит нинди матур
Үзгәрешләр хәерлегә булсын инде дуслар, барса да хәерлегә булсын. Ләйлә, менә син читәк кешедә, син әни кешедә, син инде үзеңнең бизнесыңда бик топ лидер дип атала бит инде, әйме. Ничек уйлыйсың, син усал хатын кызмы, әллә көчле хатын кызмы? Көчле дип уйлыйм. Мин усал түгел. Теге, ну, дөрес усал дип әйтәләр, әйбәт усал. Әйбәт усал, менә теге, чөнки яратам менә, соңга кылмасалар яратам менә кемдер азрак, нәрсә тиргә балдым, уже 2-5 кайтып киткән, уже менә шу анда әйбер булырга тиеш түгел теге. Барысы прям четко булырга тиеш. А булса ничек аңлатасың, ничек сөйләшәсең алар белән? Хәзер не все, ковер или уволен, или ковер. Әллә инде штраф байымы? Штраф әйтмим, просто утырып сөйләшәм, алай дип эшләнми дип. Чөнки мин үзем теге шундый теге очень хорошая рабочая лошадка диләр бит, бер кашында кешене подвайтмим, бер кашында теге, ну, менә нәрсә кушканда шуны эшлим. И шуны икенче кешедән бит Таләп итәсең. таләп итәм. Үзеңә таләпчән булгач, син кешеләрдән дә таләп итәргә миңа калса шулай ук тиешлесең һәм моңа синең бар көчең дә бар. Ләйлә Галиева, менә сиңа шундый сорау бирәсе килә, ел дәверендә бик нык үзгәрешләр булды, бик күп булды. Синең татар башкорт эстрадасында иң күп үзгәрешләр кичергән хатын-кыздыр, артисттыр. Әмма дә ләкин нәрсәләрне тагын үзгәртерим дигән ниятләр куйды икенче елга. Нәрсәләрне үзгәртер идем. Ул бит теге кешегә карамаска кирәк. Менә 1 ел арттагы үзеңә карарга кирәк. 1 ел эчендә син нинди якка үзгәрдең, нәрсә эшләдең, әйме? Шуны карыйсың да, яңадан да лучшырак итеп эшлисең инде, яхшырак. Яңа җырлар, яңа видеолар, яңа клиплар, яңа концертлар. Менә әле хәзер ала бирсә мине бик күп Татарстан көтә бит гастрольләргә. Тиздән уже сентябрь Татарстан, октябрьдә анда Екатеринбург, Челәби якларына чыгабыз, ала бирсә гастрольләр шуңарга. Эш күп, ала бирсә эшлибез. Үз өстеңдә үзеңнең ичке дөньяңа нәрсәдер үзгәртергә дигән уйлар бармы? Нәрсә дип үзгәртергә кирәк? Спорт белән менә спортка йөрим бит инде. Шуннан соң иногда ялкаулык килә дә бармыйсың бит инде. Как будто менә ул тренерга синең фигураң кирәк, тренерга синең здоровьең кирәк, әйме? Шуннан соң яңадан торып китәсең. Менә шу ялкаулыкны әзрәк. Мин ялкау хатын дип әйтә алмыйм. Ялкаулыкны әзрәк менә шулай дип аерып, теге больше әзрәк үзеңә вакыт табып ничектер сәламәтлек ягын каяртасы килә инде тоже. Без бара бит ни роза. Әйе, бездә хәзер урта, буын шәхесләре дип әйтергә калдык бугай. Кияүгә чыгасы бар әле ала бирсә. Кияүгә чыгасы бар бит әле Ләйлә Галиеваның. Көтеп калдыгыз. Бәлки инде ул кеше бардыр да синең янәшәңдә. Әле тапмадым, чынында. Бәлки ул әле мине белмидер әле, кияүдә аерылганын да белмидер. Вообще мине турында белмидер дип уйлыйм инде. Соңан тапкач әйтермен, кызык булыр. Үзем көтәм. Юк, шуна ашкынасыңмы кияүгә чыгыра? Әллә инде башка теге бераз гына сулыш алып үзеңчә яшәп каласың киләме? Мин бит теге минем программада ирекле кош бит, ирекле кош теге теге гүләче хатын дигән түгел инде ул теге ничектер ирекле бөтен яклап та теге. Нәрсә эшләсем килә, шуны эшлим, кая барсам, дискотекага барасым килә теге. Миңа калса ничектер әле генә дөньяның тәмен татып яши башладым, шулай дип матур яшисе килә әле. Үзең генә, ялгызың гына бит. Олай да комплиментлар алып, матур шундый чакыруларга дәшкән егетләргә олай да син инде миңа калса кире какмыйсыңдыр аларга. Юк, алай какмыйм, кызык әле менә әле генә концертта без доставка килде, беләсең нәрсә, чәчкә түгел, каз белән казылык килде. Яңа елга сиңарга күчтәнәч ди, но тоже менә теге приятно бит инде. Юк дип әйтеп булмый бит инде теге. Просто аралашабыз, сөйләшәбез, теге ул бит берәр-бердә теге требовать милләр дип әйтәм шуңарга. Есть такие. Ләйлә Галиевага без инде уңышлар телибез, син чын мәгънәсендә шундый ягымлы, үзеңә генә хас шундый мөлаем энергетикаң белән, тавышың белән тамашачыларның мәхәббәтен яулаган безнең артистыбыз, шуңа күрә яратып сине бәйрәм белән котлыйбыз. Уңышлар сезгә, дуслар, уңышлар сиңа, Ләйлә. Рәхмәт, Розочка, бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларым, шушындый минем иҗатымны яратканыгыз өчен, минем тормышымны күзәтеп барган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт.
Хөрмәтле дуслар, Туган тел милли премия тантанасының шушындай югары дәрәҗәдә узуында зур команданың хезмәте күренеп тора. Безнең шулай ук алыштыргысыз булышчыбыз Алина Ганиева да быел үзенең зур ярдәмен күрсәтте. Ул инде әйтеп китәргә кирәк, режиссерның ярдәмчесе, рәссам, куючы һәм башка үзенең талантларын үзе сөйләп китерә. Алина, беренчедән хәерле кич. Хәерле кич, Роза. Ничек хәлләр, ничек кәефләр? Син бу проектта гомумән әйдә әле безгә булыш дип Айгөлдән, Габдуллина Айгөлдән син тәкъдим алгансыңдыр, шулай бит? Biz дуслар, беренчедән без дуслар һәм әлбәттә мин русча сөйлим инде. Закончила только недавно сценографию. Мин әлбәттә архитектор, но сценограф дип хәзер мин диплом алдым. И вот беренче тапкыр куям концерт. Минем өчен бик дулкынлы бу беренче тапкыр һәм әлбәттә мин бик тырыштык, бөтен команда белән тырыштык һәм булып чыкты дип уйлыйм мин. Һәм менә киләчәктә синең шулай ук концертлар белән эшләргә теләгең уяндымы бүгенге тәҗрибәңнән соң? Әллә инде юк, бу бик куркыныч һәм җаваплы дип нәтиҗә ясадыңмы син? Юк, куркыныч түгел, әлбәттә мин үземнең эшемне бик яратам. Бик яратам һәм хөрмәт итәм, яратам. И минем өчен ул яраткан эшем, әлбәттә яраткан эш ул Илһамландыра, көч бирә, шулай бит? әлбәттә. Чынлапта әйтеп китергә кирәк, безнең Алина ул шулай ук дизайнер, әйме? Кемнәрнең фатирлар, иләр саласы бар, аласы бар. Сез Алинага шулай ук мөрәҗәгать итә аласыз. Ул бик шундый матур, зауыклы дип сезгә дизайнда түзеп бирәчәк, шулай бит? Әле син ул эшеңне ташламадың бит, әйме? Юк, әлбәттә, юк. Мин нык яратам эшемне. Мин үземне эшлим дип тә уйламыйм. Минем өчен эш ул яраткан эшем һәм мин монда ял итәм. Бик нык аңлыйм Алина сине, чөнки үзем дә шул хәтле эшемне яратып башкарам. Рәхмәт, Алина, безнең командада үз урыныңны табып, шушы масштабты проектта зур көчеңне салганың өчен, булышканың өчен, Айгөл янәшәсендә гөл булганың өчен. Алина Ганиева булды. Дусларым, безнең белән. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Туган тел 9-нчы милли премиясе дәвам итә, дуслар. Гүзәл Деникеева чираттагы статуэткасын алып, матур иттереп безнең янәшәгә чыгып басты. Гүзәл, хәерле кичәр, бәйрәм белән котлыйбыз сезне. Зур рәхмәт сезгә. Чынлап та, чын мәгънәсендә миңа калса һәрбер катнашучыга бу дәрәҗәле бәйрәм, уңыш, сөенеч, шулай бит. Безгә дә әлбәттә сезне ничә ел инде хәзер рәттән шушындый проектыбызда күрергә, шундый шатлыклы хисләр тантана итә күңелләрдә. Гүзәл, бүген нинди җыр белән шатландырдыгыз тамашачыны? Мин бүген әтигә багышланган җыр башкардым. Менә безнең егетләр, кызлар матур итеп бийделәр. Ни өчен шундый җыр дисәгез, беренче тапкыр Туган тел каналына килгәндә мин анда әтиемнең фатихасы белән килгән идем. Шул Туган тел каналы оештырылган атнада мин дә шунда студияга килгән идем. Шунда әтиемә багышланган җырымны эшләргә дип, ул җыр бик хуш килде. Туган тел хезмәткәрләренә дә, студияда музыкантларга да без аны эшләп, соңнан инде клип төшереп, туган телдә без аны безнең тамашачыга күрсәттек. Шулай итеп, минем шул әтиемнең фатихасы белән минем иҗатым Туган тел каналы белән бергә башланып китте. Шуңа инде минем өчен ул әтиемнең якты истәлеге булды бит инде. Туган тел миңа шундый мөмкинлек бирде. Туган тел миңа ул әти кебек булды. Менә минем иҗатымда. Шуңа мин Туган тел каналына бик рәхмәтлемен. Бүген шушы матур бүләкләр белән горурланам. Зур рәхмәт. Туган телне яратам.
алдағы көннәрдә дә шулай бергә иҗат итәргә, бергә булырга язсын. Амин, шулай булсын. Гүзәлгә хәттәки артык сүзләр дә, сораулар да бирү урынсыз булыр дип мин шаккатып әле аның хисләре белән уртаклашкан тыңлап тордым. Туган тел телеканалы әтиемнең фатихасы белән минем беренче җырлаган майданым булды һәм ул миңа әтием кебек дип әйтте. Гүзәл, рәхмәт сезгә. Шуңа инде бүген дә менә шундый әтигә багышланган өр-яңа матур җыр башкарасым килде. Чөнки Туган тел каналы минем менә йөрәк түремдә. Мин Туган тел каналын бик яратам. Айгөл Юнусова, шулай ук безнең җырым сиңа кадерим тапшыруның алып барышысы әлгесе вакытта ул бәбәй тәрбияли, әлгесе вакытта ул ялда, әмма ләкин аның да хезмәтен бәяләп Туган тел милли премия тантанасының статуэткасын бүген аңа лаеклы рәвештә бүләк иттеләр. Айгөл, котлыйбыз сине. Үзең нинди хисләр кичерәсең? Зур рәхмәт. Шул тиклем тулкынландыргыч. Хезмәтемне күрүләре өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге концерт шул тиклем матур бара. Мин улым белән бергә килдем, сәхнә артында ул мине көтеп тора. Мин шушындай матур статуэтка алдым сәхнәдә. Ура! Котлыйбыз. Айгөл Юнусова булды сезнең каршыгызда, дусларым. Үлгәннәрнең каберен бел, шыр булып калыр затларның. Исән чакта кадерен бел, ул исемнәр җырлар булып, яшәр күңел түрләрендә, тәмук булды тормышлары, җылах булсын күңелләрендә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Рөстәм Хөсәенов. Таныштырып китәм, сез инде аны күпләргә социаль челтәрләрдә, аның Татарстан Республикасында уздырылган матур вакыйгалы чараларда ничек матур итеп чыгыш ясаганын күреп күпләргә шаккаткандыр. Ә бүген Рөстәм безнең Туган тел милли премия тамашасын бизәргә килде. Хәерле кичләр, Рөстәм. Ассаламу алейкум, хәерле кичләр. Без сине котлыйбыз, үзебезнең Туган тел милли премия статуэткасын алуың белән. Бу миңа калса синең шулай ук иҗатыңа зур уңыш, зур бер үсеш булгандыр, шулай бит, Рөстәм? Әйе, әлбәттә шулай. Мин бик шат, Туган тел милли премиясының бу минем иң беренче статуэткам булды инде, әлхәмдүлилләх. Мондый чаралар ул инде әлбәттә ки бик зур үсеш, теге тәҗрибә. Рәхмәт бик зур оештыручыларына. Рәхмәт үзеңә, Рөстәм, килгәнең өчен, булганың өчен, шундый тавышың өчен, талантың өчен. Һәм инде сорап китәсе килә, бүгенге синең куелган матур номерың, бүгенге безнең тамашада чыгыш ясаган җырың турында әйдәгез, бергәләшеп сөйләшеп китик әле. Бүген мин безнең арадан киткән легендар шәхесләребез турында, аларны искә алу турында җыр җырладым. Җырның исеме Хәтер җыры. Рөстәм, синең репертуарыңда минем күзәтүемнән чыгып бик шундый авыр башкарыла торган җырлар, әйме. Син үзең күңелең белән шундый җырларга тартыласыңмы? Әллә менә шушындый тамашалар, оештыручылар сине үтенеп сорыйлармы шундый темага җырлар сөйләргә һәм шундый авыр башкарышлы җырларны башкарырга? Мин үзем шушындый салмак, әкрен, бик мощный җырларга тартылам. Әлбәттә инде минем репертуарымда салмак җырлар гына түгел, минем тиз җырларым да бар. Теге минем тавыш мөмкинлекләрем әлхәмдүлилләх булгач, теге авыррак җырлар җырлыйсы килә. Һәм инде шул җырларны җырлагач, миңа тамашачы бик күп кул чапкач, ул инде мине тагын да каты эшләргә, киләчәктә тагын да шушы сәнгать өлкәсендә үсәргә өнди. Бүгенгесе көндә, Рөстәм, синең хыялың, димәк, зур артист булырга? Бүгенгесе көндә минем хыялым әйе, татар телебезне, динебезне, милләтебезне саклап, үз халкыма файдалы кеше булып яшәргә телим мин. Киләчәктә гастрольләрдә йөреп, тамаша залларын тутырып, шулай итеп концертлар кую, бу синең иң мөһим максатларыңның берсе булып торамы? Әйе, әлбәттә шулай. Димәк, син сәнгать юлында, әллә инде бу синең күңелең кушу буенча гына җырлау, иҗат итүме? Ничек? Мин сәнгать юлында, мин сәнгать юлында да бу минем күңелемнең тартылуы да. Шул хәтле дулкынландым. Мондый матур премияда беренче тапкыр һәм инде бигрәк тә зур рәхмәт әйтәсем килә безнең хезмәттәшләребезгә, барлык техник яктан безнең егетләребезгә, кызларыбызга
Biz birden bulganda әлі бик зур проектлар безнең алда. Рәхмәт туган телгә, рәхмәт тамашачыларга. Hörmətli dostlar, sizin qarşınızda yaş talantlı şiber Naila Əvxədiyeva şulay uq bizin Tuğan Til Milli Premiya tamaşasında Şiratdağı TT Milli Premiya statuetkasını aldı. Şulay bit Naila? Şiratdağı deyim dürüst buldu mu? Bu benim birinchi. Birinchi tapqır seni bizning o'tgan proyektlarda ko'rgach men shunga endi Şiratdağı dedim, chunki sen Tuğan Til telekanalining to'g'ri do'sti, to'g'ri partnyori, sen hali bizning Tuğan Tilga shul xatlik motor deb yordamda aytasan, shulay bit Naila? Allohga shukr, yordam etirga tirisham, qo'ldan kelgancha. Rahmat sana shunda keng ko'ngilli bo'lganing uchun. Sir etib gina aytaylik hali Naila, bizga shunab da o'zing сөйләле, ничек deb yordam etasan sen Tuğan Til telekanalini? Мен инде күпләр белгәнчә үземнең туристический русчагын әйткәндә фирмам бар, үземнең автобуслар бар. Мин инде сезгә автобуслар бирәрәк, дөресрәге ярдәм итәм. Шул сезнең матур концертларга инде төрле шәһәрләргә ул инде минем автобуслар белән артистларыбыз йөри бүгенге көндә. Күптән түгел Казанга шулай ук безнең хезмәттәшләребез, артистлар белән барып кайттык. Бик рәхмәтле булып сиңа, шундый барсы да яхшы булды, уңай булды. Наила, иҗатка килгәндә, иҗатка әле иҗат белән нинди яңалыклар белән яшисең иҗат тормышыңда? Дөресен әйткәндә, мин инде 2 ел сәхнәдән әзрәк югалып тордым. Шундый сәбәпләр булды. Хәзер инде кире сәхнәгә кайтырга тырышам. Җырлар, яңа җырлар иҗат итәм. Көріп, ишетіп тұрасыздар деп жанып қалам. Шуңа инде алдагысы әйбәт булсын, тагын яңа матур җырлар иҗат итәргә язсын. Сәхнәгә кирәләнеп кайтырга сиңа нәрсә көч бирде? Менә инде минем иптәшем, һәр вакыт миңа әйтә торган иде, сине зур сәхнәләрдә күрергә язсын иде дип. Бүгенге көндә кызганычка каршы ул инде bu dünyadan китеп барып, теге дөньядан карап сөенеп ятадыр. Шуңа инде мин аның теләген чынга ашырырга тырышам. Дөресен генә әйткәндә, бәлкидән үк инде мин үземне җырчы буласы килеп үстем, һәм инде бәләкәй генә адымнар белән алга атлап тырышып киләм. Аллаһка шөкер. Наила Әвхәдиеваның көн тәртибен чекрәйек. Менә гомумән синең өчен идеаль көн ул нинди? Син нәрсәләр эшләсәң, кая барсаң, кем белән аралашсаң? Беренчедән, миңа нык әйбәт итеп иртәнге ашауны ашарга кирәк. Иртән мин завтрак итмәсәм, бөтенләй кеше түгел. Ул минем беренчедән. Мин могу русча әйткәндә инде обед ашамаска, ужин итмәскә могу, но завтрак итмәсәм, менә минем көн бармый ул минем. Дөресен генә әйткәндә. Булай сәретип кенә әйтәм, минем сагат 11-дән дә иртәрәк торганым юк. Димәк, синең режимың шундый, син соң ятасыңмы? Соң ятам, әйе. Мин инде иртә белән автобус узатам иртәнге 5-тә, аннан кайтып йоклыйм да. Аннары миңа берсе дә тими, эш шундый булгач инде. Аннары кичкедә ул туристларны мин әле каршы алам. Төнге 12 була, төнге 2 була. Инде бу минем бизнес яктан эшкә килгәндә. Инде концертларда йөргәндә шулай төнне кайтыла инде, иртәнгә таба кайтыла, соң ятабыз, соң торабыз. Шуңа Hörmətli dostlarım, әлегесе мизгилләрдә мин сезгә түгел бер генә атнага сау булыгыз, сәламәт булыгыз дип әйтергә мәҗбүрмен, чөнки Туган Тел Милли Премия тантанасының беренче бүлеге әлегә тамам. Димәк, инде сертип кенә тапшыруда үзенең бары тик беренче бүлеген генә әлегә тамамлап, сезгә уңышлар, шатлыклар теләп, сау булаша, очрашканга тиклем, дусларым.